Студент еллары. Студент еллары да бик күңелле бит. Әлбәттә, студент еллары да күңелле. Ләкин әти-әнидән башка яшәү авыррак инде. Бергә ашырга пешергәнне хәтерлисеңме, Гөлия? Ничек хәтерләмисең инде? Өйдә әни пешергән ашның тәме бөтенләй башка. Телеңне йотарлык иде. Ә безнекенә нидер җитми. Әнә шулай тулай торакта ашарга пешерергә өйрәнгән идек. Тулай торак дигәннән, ул үзе бер тормыш мәктәбе. Күңелле дә, авыр да. Ә шулай да студент еллары барыбер күңелле, рәхәт вакыт. Килешәсездер. Әйеме, студентлар? Килешәбез, әлбәттә. Кайвакыт иртәдән кичкә кадәр сузылган лекцияләр, караңгыда гына бүлмәгә кайтасың, һәр нәрсәдән кызык табучы, шаяртырга яратучы, төркемдәшләр, бүлмәдәшләр. Туҡта, хәзер мин дәвам итәм. Тулай торакта уздырыла торган кичәләр, бергәләп бәйрәмнәр ойоштыру. Мәктәп еллары үзенчә кызык. Монда сине бала чак озата бара. Ә студент еллары зур тормыш ул. Монысы тагын да кызыграк. Студент кайчан шын студент була? Әйтегез әле. Беренче сессиядан соң. Кызлар, кино башланыр вакыт җиткән бит. Әйдәгез, киттек.